Авыл хуҗалыгы тармагы ел әйләнәсенә хезмәттә кайный. Басу кырларда урып җыю эшләре тамамланып, барлык төр техника кышкы сакка куелу белән бар игътибар малчылыкка юнәлтелә. Җәй буена төзекләндерү, санитар кагыйдәләр буенча мал тораклары тазартылып, эре мөгезле терлек фермаларга кайтарылды. Район авыл хуҗалыгы идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, район буенча бер тәүлек эчендә тулаем савым күләме 627 центнер тәшкил итә. Бу 2018 елның шушы чоры белән чагыштырганда 103 центнерга артыграк. Әлеге күрсәткечкә саллы өлешне Урожай токымчылык заводы, Урал агыйдел җәмгыятьләре, Куйбышев исемендәге кооперативлар кертә. Мусагәрәев исемендәге хуҗалыкта һәр көнне 56 центнердан артык сөт савыла. Бу бер баш сыерга 9 килограмм тәшкил итә дигән сүз. Агымдагы атнаның дүшәмбесендә без әлеге хуҗалыкның Бишкорай авыл фермасында кичке савымда булып кайттык. Биредә кичке савым сәгать 5-тә башланып китте. Терлекчеләр Радик Китапов, Рәүл Шайхуллин, Илфир Гыйзатуллин, Илгиз Маннанов, Финур Янгировлар малларга ашау берәмлеге әзерләсә, булдыклы савымчылар Марина Ильясова, Зөһрә Солтанова, Василия Баянова, Дилара Китапова, Ләйсән Акмөхәммәтова башкарасы хезмәтләренә кирәк-яракларны хәстәрлекли иде. Шул арада без ферма мөдире Фәнүзә Нурлыгаянова белән аңгамәләшеп алдык. Ул бу вазифада 2нче ел эшли икән. Хезмәтендә тормыш иптәше Данил Ияүдәт улының ярдәме зур. Бүгенге көндә Бишкорай фермасында күпме баш мал асрала? 496 баш яңа туган бозаулар белән башла кереп. Савым сырлар күпмерәк икән? 251 баш савым сыеры, 70-і әле бу вакытта буаз бозауласылар. Шулай ук әйдәгез әле сезнең белән инде монда хезмәт салучы инде савымчыларны да атап үтик әле. Кемнәр савымчылар сыерларны хезмәтләндерә икән? Савым сыерларын сава безнең бүгенге көндә Ильясова Марина, Султанова Зөһрә, Баянова Васима, Китапова Дилара. Терлекчеләрендә атарсыз микән? Терлекчеләрдән, скотниклардан сыер караучы скотниклар безнең Китапов Радик белән Шайхуллин Рауил, башмак караучылар Маннанов Илгиз, Янгиров Финур, Гизатуллин Илфир безнең менә бозауласы сыерларны карый. Яшь яңа туган бозауларда Гилданов Илшат. Шуннан инде тагын бер соравым булыр. Бүгенге көндә инде маллар нинди рацион белән тукландырыла икән? Ботак кертәләр сыерларга примикс юк менә печән, синажын, бөтен примикс, туз, ПТК, бөтен ботак сыерларга салалар. Иртән аны печән салабыз. Җәй сезонында нинди ремонт эшләре, нинди яңарышлар кичерде сезнең монда инде тораклар? Ремонт эшләрендә менә коровник, таналар түбәләре ябылды. Ферма эшләрендә ремонт ясанды. Су, яңа су линиясе үткәрделәр фермага инде теге основной линия белән. 600 метр булды булай инде теге су линиясын алыштырдылар инде. Bütün tonalarının, neylərinin, mallarının bütün oyunlarını, otarlarını pastuqlar эшләнелде bizning pastuqlar mallarga җәйгелеккә йөрергә, җәйкене язга чыгу белән. Гомумән үзегезнең хезмәтегездән яратасызмы, ошыймы? Ям табып эшлисезме? Ям табып эшләйбез инде, эшләмәсәк эшләмәс идек. Гомумән хезмәт хаклары белән сез ничек килешәсезме? Килешәбез, хезмәт хаклары әйбәт, вакытында түләнә. Эш хаклары әйбәт. Эшләсәң эш хакы бар. Өметле хезмәткәр Мусагәрәев исемендәге хуҗалыкның ясалма орлыкландыручысы Илсур Гомәровны да билгеләп үтәргә кирәк. Ул агымдагы елның 10 ай эчендә 150 баш тананы каплатып, эшендә шактый уңышларга ирешкән. Ферманың бозаулары Илшат Гыйлданов карамагында. Күптән түгел аңа ярдәмгә шулай ук Гөлфинә Гыйлданова да килгән. Тугыннан алып, ничә яшькә тиклем бозаулар карыйсың икән? Шойга. Бозауларның инде рационында нәрсәләр белән тукландырасың? Гранула витаминнар бирелә, соло, комбикорм, сөтнекеләр, 2 айдан соң зацеп, печән бар, синажа алган уже 2-3 айлык бар.
Сирем карамакта бүген инде ничә башмал? Ничә бузауны карыйсың бүген? 90-га якын. Эшең белән канәгатьсеңме, бик ошыймы? Канәгать. Терлекләр кышкы рацион буенча ашатыла. Ә инде ашату көненә 2 тапкыр каралган. Аны азык ваклаучы АКМ-9 агрегаты ярдәмендә Ришат Маратов белән Зәбир Мусин тарата. Бүгінгі күнде Муса Гареевсенде колхозның Бешқорай бірінші сүтчелік товарлық фермасында біздің 496 баш мал есептеніп, шуларның сауым сыйыры 251 сыйыр десек, маллар қышқы үйге күштейінде қышлатуға қайтып үттілер барса да, азыққа келгенде азық жетерлік, синаж жетерлік көлемде салынған, силос жетерлік көлемде пішен бар, салан бар. Патыка қайтты, жмых алдық, премикслар қошылынып, маларға мұны азық салынылайынды. Шулай Алла берсе, қышына ебеткені қышлату енді біздің көбірек продукция алып, көбірек сөт алырға. Хуҗалыктагы күрсәткечләргә килгәндә, соңгы 10 ай ишендә биредә бер сыердан 5615 килограмм сөт савылган. Бер көнлек савым күләме узган ел белән чагыштырганда 2 килограмм ярымга артыграк дигән сүз. Луиза Шарафдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.